Мәгариф ветераны, Аксакаллар шурасы әгъзасы юбилейын бәйрәм итте. Суфиян Минхажевка 90 яшь тулды. Ул 60 елдан артык гомерен укыту, тәрбия эшенә багышлый. 2 китап авторы, мәкаләләре газета-журналларда даими басыла. Суфиян Минхажев вакытны заяга үткәрмичә иҗат итәргә, эзләнергә дип киләчәккә планнары белән уртаклашты. Хезмәттәшләре, дуслары, каләмдәшләре юбилейга котлау сүзләре җиткерде. Музыка белән үсмер вакытта кызыксынса да, Суфиян Минхажев яшерен сәләте турында озак еллар күпләргә сөйләми. 90 яшына җиткәндә мандолинда уйный башлавы дусларын шаккаттыра. Бу актив тормыш рәвеше алып баручы мөхтәрәм шәһәрдәшнең меңнән бер шөгыльлегенә. Hiç de okutuşuluk için taşıya almayayım. Ben turdan tura metten başladım, ahırına kadar gittim. Şu ayda 62 yıl staj bilen ben pensiye çıktım. Ondan sonra öyle hamanda şu balalar bakışasına, mekteplerge balalar bakışasına yürüyüp, onda köpküne materyaller getirilip, 2 kitap yazdım indi. Аксакаллар шурасы ярдәме белән, Бөтен дөнья татар конгрессы ярдәме белән бик матур китабы дөньяга чыкты. Бу инде аның юбилейына, күркәм юбилейына бик матур бүләк булды. Мәкаләләрен Тугания газетасында да укып була. Суфиян Минхажев татар басмасының штаттан тыш хәбәрчесе. Иҗат ите актив тормыш рәвеше алып бара. Аксакаллар шурасы әгъзасы 90 яшьлек юбилейын Габдулла Тукай исемендәге үзәк китапханәдә билгеләп үтә. Дуслары, хезмәттәшләре юбилейга котлау сүзләре җиткерә. Сәламәтлек, алга табадаган менә шулай иттереп, безнең маяк булыгыз, мин маяк буларак инде маяк дим. Шуңа күрә дәгән безгә юл күрсәтеп, уңышлы сезгә алга табада шулай безнең арада булырга язсын. Котлау сүзләре, истәлекле бүләкләр, иҗади номерлар, юбилей кичәсенә Суфиян Минхажевның иҗатташ дуслары, хезмәттәшләре, якыннары чакырыла. Вакытны заяга үткәрмичә иҗат итәргә, эзләнергә дип киләчәккә планнары белән уртаклашты мөхтәрәм шәһәрдәш. 62 yıl staj bilen 90 yaşıma kadar öz küçümde ezrek yaşısaklı tağı yaşısaklı. Şiirlerim var benim tek. O şiirlerinde bulaydım şimdi. Min yaşım Hazayel'den sorayım. Tağı ezrek birge, turmuş başını birge. Kimgedir yardım ederge, kimgedir buluşa tilişim. Dileklerim zor. Гөлия Нигъмәтуллина, Рафаэль Рәкыйпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан.